Алым ағашылар шәшек ата майының 15-лерінде. Майның 15-лері жетті. Алым ағашылар шәшек атып өлгірді бұғайынды. Саулар бұсыз құрметлілеріміз. Әр бір кішіге қайтып сыйыну үшін жылы ұшақ, тыныш пұшмақ болу керек. Шөнке кіші өз ғайласында ял ете, рухи күш жия. 15 май халықара ғайла күні. Бұл күн Россияда 1994 елдан берлі белгілі бүтілі. Әр баршағызыны бұл матур бәйрәм білән ихластан қатлыйбыз, әйіміз Зульфия. Исән, мәсіз мұқтарам тамашашыларыбыз, ғайла кіші тұрмышында бик мұхим урын алып тұра, бәхетлі ғайла ол яшайышының асылы. Нәк ғайләдә қайғыртышанлық, жауаплылық, түйерға үйренәбіз, мәхәббәт һәм хөрмәтнең асылына төшенәбез. Ғайләләрегезгә татулык, иминлек, бәхет теләп, без Алмаз Гәрәев, Зульфия Шәмсуарова манзара тапшыруының ғайләсе, ягъни иҗат төркеме белән тапшыруны башлыйбыз. Әлеге бинаны Галәм гыйбадәтханасы дип тә, халыкара рухи бердәмлек мәдәни үзәге дип тә атыйлар. Үзенчәлекле архитектура комплексы беркемне дә битараф калдырмый. Бер сәхнәдә 80-нән артык катнашучы, дини рухтагы чыгышлар, ихлас тамашачы. Рухи моң фестиваленең гала концертыннан безнең репортаж. Күңел төшенкелегеннән ничек котылырга? Психолог киңәшләрен тыңларбыз. 40 ел гомерен Казанда уздырган зур галим, табиб, коллекционер, язучы, журналист Карл Фукс кешегә бер карауга ук аның ширен әйтеп бирә алган. 1815 елда Казанда кеше сөюче җәмгыять комитеты ачыла. Карл Фукс 30 ел буе аның химаячысы булып тора. Комитет казнасына һәр даим 50 сум акча кертеп бара. Комитет карамагында торган ярлы кешеләрне бушлай дәвалый торган була. Өстәвенә ул бик күп телләр белгән. Галимнең татарларга якынрак буласы килгәне дә мәгълүм. Казанда татарлар белән аралашып, татар телен, шәрык мәдәнияте белән кызыксынып китеп, борынгы тәңкәләр җыю эшенә күңелен салып, гарәп телен өйрәнә. Бу шәхесне искә алуыбыз очраклыгына түгел, бүген Казанның тарихи үзәгендә урнашкан Карл Фукс урамының тарихы белән танышырбыз. Мин дә Фукс булып кыланы барым әле. Йөзеңә караганда син тиздән әни булырсың кебек тоела миңа. Казанның мәдәни һәм фәнни тормышына зур өлеш керткән шәхесләр арасында Карл Фукс та бар. Ул үзенең 30 ел гомерен Казан университетына багышлый. 40 елын үзенең туган йорты дип атаган Казан шәһәренә. Замандашлары өчен ул бик яхшы табиб, сәләтле педагог һәм бик укымышлы кеше була. Бүген Казанның Вахитов районындагы әлеге урам аның исемен йөртә. Карл Фукс 1776 елның 6 сентябрендә Германияның Герборн шәһәрендә туа. Герборн академиясын тамамлый. 1800 елда Россиягә килә. Бу вакытны инде ул француз, инглиз, латын, грек телләрен белә, тарих белән кызыксынучы медицина докторы була. Казанга килгәч, ул шәһәрнең матурлыгына соклана. Әлегә ачылган университетта Карл Фуксны профессор итеп билгелиләр. Гади профессордан билгеле галим, Казан халкының хөрмәтле кешесенә әверелә ул. Нәкъ менә ул ректорлык иткән елларда Казан император университетының архитектура ансамбле төзелә. Карл Фукс беренчеләрдән булып Казан губерниясының тарихын яза. Казанның һәр йортында билгеле булган табиб та ул. 1917 елга кадәр әлеге урам аркылы Покров атамасын йөртә. 1899 елда Бутлеров исеменә алыштырырга дигән тәкъдим була. 1914 елда Казан шәһәре думасы тарафыннан ул Лебедев атамасын ала. 1923 елда урамга революционер Николай Городецкий исеме бирелә. Бүгенге атамасын ул 1996 елның 2 октябрендә ала. Урам зур булмаса да, республика тарафыннан сакланыла торган архитектура биналары күп монда. Мәсәлән, әлеге йорт шәһәр хастаханәсе бинасы. Ул 18 гасыр азагы 19 гасыр башында архитектор Яков Шелковников проекты буенча төзелә. Игътибарга лаек объектлар арасында Чекиста йорты дип аталган әлеге бинада бар. Ул 30 елларда архитектор Федоров тарафыннан төзелгән. Бу йортта композитор Натан Рахлин, фән һәм техника шәкелесе Лев Столов һәм академик Талгат Сиражетдиновның яшәве билгеле. Зур Кызыл урамы белән киселештә Лихачев йорты урнашкан. Ул 1834 елда сәүдәгәр Лихачев өчен Петр Пятницкий тарафыннан төзелгән бина.
19 ғасырның бірінші яртысында түзілген тағын бір бина қызлар үшін дини училище. Карл Фукс урамы Қазанның Вахитов районында. Ул Дзержинский, Карл Маркс, Зур Қызыл, Бехтерев урамнары белән кисешә. Қырық ел дауымында 70-тен артық скульптура һәм монумент декорация әсәрләре, йөзләп картина язган күп кырлы иҗади шәхес Илдар Хановны искә алыйк. Бүген аның иң яхшы эшләре Россия музейларын, шулай ук Татарстанның күп шәһәрләренең урамнарын һәм мәйданнарын бизи. Идел елгасы фонында сары, кызыл, яшел төстәге гөмбәзләре белән ялтырап торган Галәм гыйбадәтханәсе дә һәркемнең игътибарын җәлеп итәргә сәләтле. 16 динне берләштергән Галәм гыйбадәтханәсен фәлсәфәче архитектор 1994 елда төзи башлаган. Тулырак киләсе видео язмада. Халыкта аны төрлечә атыйлар. Барлык диннәр гыйбадәтханәсе, халыкара рухи бердәмлек мәдәни үзәге. Әмма безнең төшерү төркеменә экскурсиядан соң Галәм гыйбадәтханәсе атамасы хуш килде. Әлеге йорт һәркемне үзенчә кабул итә. Кемнеңдер ялгыз күңелен кочып, бушлыкны яңа белемнәр, хисләр белән тулыландыра, ә кемдәдер киресенчә шик куята. Безгә исә ул сәнгатьнең кабатланмас бер һәйкәле буларак күренде. Иксез-чиксез күргәзмә залы, төрле ил мәдәнияте, дине музее, иҗат мәккәсе. Аның тышкы фасадына да бит сәгатьләр буе карап, гөмбәз сыннарын өйрәнеп була. Әмма килдек икән, бу йорт буенча сезгә экскурсия үткәрми булмас. Галәм гыйбадәтханәсе Хановлар нәселе нигезендә урнашкан. Әтиләре үлеме алдыннан малайларына шушы урында мәчет төзергә дип васыять итеп калдыра. Төзелеш эшләре 1984 елда башлана. Әтиләре күтәргән диварга яңа бүлмәләр өстәлә. Мәчет урынына дөнья йорты пәйда була. Кирпеч, фикер салу эшләрен абыйлы әнеле Илгиз һәм Илдар Ханов башкара. Алар бирдә үз хыялларын тормышка ашыра, тормыш тәҗрибәсе, фәлсәфәсен пумала ярдәмендә таш дивар киндергә язып калдыра. Иң беренче зал католик ширкәве. Башта ул актлар залы вазифасын үти. Соңыннан биредә витраж түшәм, тәрәзәләр урнаштырыла. Аларны Хановлар үзләре ясый. Витражларда католик дини изгеләре сурәтләнгән. Фома Квинский, Жанна Дарк, Франциск Ассийский, Изге Доминик. Концертлар оештыру өчен орган җитмәде Илгиз Ханов. Чыннан да әлеге инструмент залга аерым бер атмосфера өстәр иде. Витраждан мозаикага, көн батыштан көн чыгышка күчик. Моның өчен күрше залга үтәргә кирәк. Босаганы атлавың була, шундук Будда гыйбадәт йортына эләккәндәй буласың. Колесо сансары бара шундай, ол мозаикадан ясаган. Икенче мандала тоже мозаикадан ясаган. Бу бүтән рәсемләр ясаган Тибетта шикелле. Бу гипс, агач, рәсем каләм белән ясалган. Ол бик матур. Тибетка барасыз хасыга. Ол да күзләр окая матурдар. Без дә шулай матур ясарга теләдек. Бу эшкә тотынганчы Илгиз әфәнде берничә кат Тибетка барып кайта. Андагы изге йортларга йөри, буддизм дине фәлсәфәсен өйрәнә. Бу үз аңны аңлау белеме дип атар идем ди ул. Йорта елга без ясадык. Та монда бер нәрсә дә булмаганы, иске мунча булганы, без бу залны ясадык. Монда тогын 6 Будда була. Майтрея, Майтрея, Шакьямуни, Авелтикишвара, монда Буддалар булалар. Галәм гыйбадәтханәсендә әлегә 16 зал исәпләнелә. Алар нинди дә булса бер мәдәнияткә, дингә багышланган. Барлык кешенең дә сәяхәт итү мөмкинлеге юк. Биредә алар чит ил культурасын өйрәнә, башка диннәргә карата үзләрендә толерантлыкны тәрбияли ала ди рәссам. Икенче катта иң төсле залларның берсе Шива храмы урнашкан.
Шива индуизм динендә тирә-якны тудыручы тәңре, кешеләргә бәхет китерүче. Ул Вишну һәм Брахма белән берлектә изге триада Тримуртинны тудыра. Бу индуизмда төп тәңреләр, галәмне тудыручылар. Залда Шиваның тууы, аның кешеләргә карата михырбанлыгын сүрәтләүче күренешләр ясалган. Барысы да Һиндстандагы Шива гыйбадәт йортыныкы кебек. Галәм гыйбадәтханәсенең иң төсле залында әлеге экскурсияны тәмамлап торыйк. Аның башка заллары буенча сәяхәтебезне алдагы тапшыруларда дәвам итәрбез. Сезне Бор диннәр гыйбадәт йорты буенча Гөлинә Шаймуллина һәм Андрей Корсинский йөртте. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Билгеле мондый сәнгать һәм архитектура шедеврын төзү өчен рухи көч, ярдәм һәм Аллаһ тарафыннан бирелгән табигый сәләт, тырышлык кирәк. Кеше табигать белән аерылгысыз. Табигатьнең тылсымына шөкрана кылып, аңа соклана торган чырыбыз. Алмагачлар чәчәк ата. Алмагачлар чәчәк ата майның 15-ләрендә дип җырланса да, быел табигать иртәрәк уянды. Шуннан да язның иң хозур, иң матур чагы ул алмагачларның чәчәк атуы. Бу чор һәр кешене уйландыра. Табигать анабыз биргән матурлыкка тагын бер кат сыкланыйк. Сынчы, рәссам, фәлсәфәче, архитектор Габдулла Тукай бүләге иясе Илдар Хановка Аллаһы Тәгаләдән кешеләрне сихәтләү, дәвалау, күрәзәчелек итү кебек сәләт бирелә. Үз гомерендә кемнәрне генә дәваламаган ул, бик күпләр шифа тапкан аның дәвасыннан. Кыска гына гомерендә акылга сыймаслык зур эшләр иҗат итеп калдырган. Илдар Хановның теләге барлык халыкларны да дус, тату яшәтү булган. Әнә шул максат белән үзенең атаклы Галәм гыйбадәтханәсен төзегән ул. 16 динне берләштергән бу үзенчәлекле сарай турында төшерелгән видеоязманың дәвамын тәкъдим итәбез. Галәм гыйбадәтханәсе буенча сәяхәтебезне дәвам итик. Иң элек Илгиз Хановның иң яраткан өлеше татар залына үтик. Килеп керешкә колакны былбылым җыры иркәли. Диварларда Илгиз Хановның картиналары. Аларның барысында да хатын-кыз портретлары сурәтләнгән. Үзәктә Сөембикә образы. Һәрбер портрет рәссамның якыннары, әнисе, сеңелләре, туганнары. Барысы да бик кадерле миңа ди ул. Татар хатын-кыз портретларын тәкъдим иткән залдан татар мәдәнияте мирасына күчик. Биредә диварларны шамаилләр бизи, ә түшәмдә Татарстан әләме төсләрендәге пәрдәчекләр. Бүтән нәрсәләр без үтүбез ясадык, күрсәтергә, что торга ярамый шундай наследиене. Оны кирәк калдырырга, балаларга күрсеннәр, что татар нәселе бетмәде. Ну, шундай уйлар булганы. И күрсәтергә, что талант кешеләрдә бар. Оны үстерергә кирәк. Диннәргә багышланган бүлмәләр арасында шын күргәзмә заллары яшеренгән. Берсендә абыйлы Нәлихановларның Чаллы шәһәрендә эшләнгән хезмәтләре күрсәтелгән. Сүз уңаеннан Чаллының Муса Җәлил проспектында урнашкан Ватан ана монументы аларның иҗат җимеше.
Әмнә бу бүлмә Илдархановның монументаль эшләреннән тора. Бирдә Хиросима, Нагасаки, Хиросима 2, Апокалипсис дип аталучы рәсемнәрне күрергә була. Кубизм юнәлеше белән эшләнгәннәр. Дөнья барлыкка килү турындагы сәнгать әсәре күләме буенча иң зурларның берсе. Иң истә калганнары революция һәм Габдулла Тукайга багышланганнары. Күргәзмә залларының иң күңелгә үткәне югары каттагысы. Биредә Илгизхановның беренче картиналары урын алган. Бу рәссамның беренче иҗади адымнары, тәүге портретлары. Алар тулы бер гомер, 50 еллык тарихлары бар ди Илгиз әфәнде. Бу зал исеме взгляд, мин кечне булгач рәсем ясаган идем. Ул шундай эшләр. Минем дусларым малайлар, мин Волгага җиреп рәсем ясаган идем шулай. Дус малайлар, кызлар, балалар, кем эшләгән идем. Караш күргәзмәсе залында үзеңә генә хас бер атмосфера. Рәссамның яшьлек еллары, фонда Pink Floyd төркеме җырлары, уйда якты киләчәк, хыяллар. Яшь вакыттагы Илгиз ниндирәк иде ул? Ну, как бүтән малайлар шикелле. Футбол, хоккей, бокс, шундай эшләр булган. Хәзер инде икенче әйберләр кирәк. Гыйбадәт йорты булыр дигән уй башыгызга килә иде ул вакытта. Бер кем дә белмәгән, аны Алла ул бара. Кеше уйлый шулай, Алла бирә шулай. Икенче булмай. Аны ишетергә кирәк. Они өйрәттеләр безне. Абыйлар, бабайлар өйрәттеләр безне ничек кирәк торырга. Оларга бик зур рәхмәт. Биредә дөньяның һәрбер кешесе үз урынын табарга, күңелен юатырга мөмкин. Кемдер үз гыйбадәт залына кирип, кемдер сәнгать үрнәкләренә сокланып. Барысы да шифа үзлегенә ия. Ни гаҗәп, әлеге гыйбадәт йорты Казан читендә генә урнашкан, әмма бирегә шәһәрдән килүчеләр юк икән. Башлыча чит өлкәдән туристлар йөри. Урыны да бик матур, Идел буенда урнашкан. Иске Аракчино бистәсендә булсагыз, кирмичә китмәгез. Бу йорт гаҗәеп энергиягә ия. Манзара тапшыру өчен Галина Шаймулина, Андрей Корсинский. Әле күптән түгел генә 9 май җиңү бәйрәмен илебез белән гөрләтеп уздырдык. Хәрби хезмәткә чакырылыш кампаниясе дәвам итә. Контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пункты җитәкчесе урынбасары, хәрби хезмәткәр майор Рөстәм Сафиуллин бүген бездә кунакта. Рөстәм, саумысыз? Исәнмесез. Бүген көндә яңалыклар белән сезгә хәбәр итәргә инде. Үзгәрешләр бармы инде? Үзгәрешләр бар. Хәзер без хәрби гаскәрләргә кандидатларын сайлау пунктында без эшебезне башлыйбыз инде. Хәзер 18 яшьлек егетләр белән инде. Элек без эшлидек. Призы буенча хезмәткә егетләр белән. Хәзер инде бүген кешеләрне аларны Демәк, хезмәт итмәгән җегетләрне дә аласыз хәзер. Үзгәреш шунда киеме? Беренчесе шул. Һәм бер мәртәбә бирелә торган премия бар, 195 мең. Безнең кандидатлар хәрби хезмәткә киткәндә, алар 195 мең премия алалар һәм аларның хезмәт хакы аена 204 меңнән артык була. Көненә без 30-40 егетне җибәрәбез инде хезмәттәргә, диңгез пехотасына һәм воздушно-десантный войска спецназ. Алар нидә булса әзерлек үтәме яки турыдан? Әлбәттә. Туры инде шул. Юк, без аларны җибәрәбез воинский частьларга. Аларында боевое слаживание үтәләр полигоннарда. Үзенең гыйлемнәрен уже практика. Әзерлекне кичәйтәләр инде. Кем димәк бит инде хезмәт итмәгәч әле гомумән аның нәрсә икән белми дә, аңламый да, шул кинода гына күреп үскән дип әйтергә мөмкин инде. Шулай бит. Алар менә шул хезмәткә алынгач инде ул тәртибе ничек бара? Башта укыйлар, аннан соң кайнар нокталарга озаталалардыр инде. Шулай бит. 2-3 ай хезмәт итеп ялга китәләрме? 6 аймы, 1 еллык хезмәтме, 2 еллыкмы? Менә бу килешү ничек төзелә? Һәрбер кеше бер китап инде ул, һәрбер кеше бер тормыш. Җибәрәбез егетләрне Севастополь шәһәренә, Псков шәһәренә. Алар подготовканы инде 1 ай узалар. Аннары саңалар кайнар нокталарга китәләр. И командирлары аларны уже
тәртип буенча отпускка җибәрәләр. Отпуск 2 атнадан соң артык. 2 атнадан артык инде бер отпуск. Әйе. Күпме хезмәт иткәннән әлеге отпускны алалар? 3 айдан да алып була, 6 айдан соң алып та була. Анда на решение командира. Контрактчыларга нинди таләпләр куела? Теләсә кем монда килә аламы? Теләсә юк дип, теләсә кем булмый инде ул бер кашанда. Беренчедән инде военкоматка киләләр. Без алар белән беседа проводим. Сөйләшәбез, психологлар сөйләшә, медосмотр узалар. Аннан алар киләр безнең сайлау пунктына Казанга, Аэропорская, дом 1. Без анда аларның документларын тикшереп, алар белән бергә аралашып инде воинскую часть выбираем. Һәм теге елда безнең запретлар бар иде. Быел инде послабление. Хәзер җегетләр кем яшәгәндә дөрес юлдан тайпылган җегетләрне аласың дим. Алар белән аралашып, гаиләләр их проступки күптәннән булса, гаиләләре хәзер булса, хәзер эшлиләр һәм төп-төгәл гражданин инде. Аларын да хәзер без җибәрәбез. Бик яхшы отзывлар киләләр, чөнки алар дөньяның нинди авыр икәнен беләләр. И кайнар нокталарда алар үзен ачалар. Чөнки яшь чагында оступился, аннан эш буенча да авыр, а монда үзе исемен чисталау. Димәк, инде үзен чистарта алайым, үзенең тарихын. Ялгышлыкларын төзәтергә тырышалар. Бер ике историяны, ике сөйләрмен. Берсе бер җегет килде. Мин улымның йөзендә герой буласы килә дип, чөнки яшь чагында. Аннан хәзер безнең тенденция яшь егетләр килә, китә башладылар инде. Элек безнең 35-тән 40-тан артык егетләр китәйләр кайнар ноктага. Хәзер инде 30-дан да артык. Һәм тенденция улы әтисе янына китәсе килә. Әтисе улы янына, абыйлар. Бер гаилә бар, анда 4 туган бер воинский частька киттеләр инде. Һәм бик яхшы эшлиләр. Эш мәсьәләсенә килгәндә калганда, ир-егет бит нәрсә дисәк тә, гаилә тәрбияләүче, гаиләне ашатучы булып бара беренче чиратта, хатын-кызлар да әйбәт эшләгән чорда яшәсәк тә, менә алар эшләрен калдырып киткән ир-егетләребез исән-сау әйләнеп кайткач, аларның эш урыннары сакланачакмы? Бу мәсьәлә ничек хәл ителгән? Контракт буенча китүчеләрнең эш урыннары саклы по решению работодателя инде. Чөнки контракт буенча китүчеләр официально трудоустроены, һәм аларның хезмәт хакы 204 меңнән артык. Әле анда бар премиялар, бар льготалар, аларның гаиләләренә, балаларына. Һәм контракт ул 1 елдан артык. Работодатель бер урынны елдан артык бит инде тотылмас. Шуңа безнең хөкүмәт ярдәм итә. Без внеконкурсное поступление уку йортларына һәм ашау мәсьәләсе балаларга бушка. Сез сөйләгән әйберләрне тәфсилләбрәк кайда белеп, ничек өйрәнеп була? Военкоматның сайты бар безнең, һәм рекламаларын күрәсездер инде бөтен Татарстанда, юлларда, шәһәрләрдә. Безгә шалтыратып 221-445 һәм военкомат яшәгән тору җирләрегездә. Шулай әлеге эшнең максатын беләбез, бөтенесе дә җиңү өчен ул тизрәк килеп җитсен иде. Илк көннәребез тынычлансын иде. Без тарихка гына күз салсак та, мондый афәтләрнең кабатланмавын телибез һәм бер шулай була күрсен. Кунакка килгән өчен рәхмәт. Фикерегез менә гражданлык һәм патриотик хисләрне ничек тәрбияләргә була икән? Һәр заман, вакыт үзенең батырлары бар. Мин сайлау пунктында 10 елдан артык эшлим инде. Нинди дөньяда, Россиядә, туган илебездә, Татарстанда нинди үзгәрешләр булса да, булмаса да, яхшы яшәүме, начар яшәүме, барыбер киләләр кешеләр, романтиклар, чын патриотлар. Бәлки ул авылда обыкновенный слесарь булып колхозда эшләгән кеше тып-тыныч кына кайнар ноктада чын герой була, батыр. Үзен ача. Һәрбер кешедә иратта стержень русча сүзендә бар. И кем ничек аны ача? Кемдер аны 12 яшьтә ача батырлыгын һәм үзенең тормышын шулай итеп ясый. Кемдер 30 яшьтә, кемдер 40 яшьтә. Һәр заман үз батырларын ача. Һәр поколениягә
безгә безнең ул авырлыклар килә. Әмма бөтен авырлыкларны без җиңеп чыгабыз. Җиңү безнең кулда һәр вакыт. Иртән эшкә килсәм, вахтада миңа дип 101 роза чәчкәсе калдырганнар. Ай, сиңамы? Кемнән икәнен белмим. Иреңә юкмы? Әлбәттә бик сөендем, чөнки һәр хатын-кыз чәчәкләр ярата. Шулай. Көнләшәсеңме? Әлбәттә. Юк, сөенәм. Роза гөлен халыкта мәхәббәтнең гөле диләр. Нәфислектән үрелгән һәр чәчкәсе аның назлы, тик шәнешкеле, сөйле сагышларга аның угы дәва булсын. Бүген кызык дөнья сәхифәсендә хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова матурлык һәм сөю гөле булган роза чәчәге турында сөйләр. Роза чәчәге борынгы заманнардан ук чәчәкләр патшасы булып саналган. Аны Алла бүләгенә тиңләгәннәр. Ул бүгенге көндә дә үз кыйммәтен югалтмый. Гөл чәчәкләрне тәҗрибәле бакчачылар гына үстерә ала дип уйларга кирәкми. Әлбәттә, бу гөл көйсез, әмма аңа теләгән һәркем якынаю юлын таба ала. Хуш исле язлар белән сезне, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген кызык дөнья сәхифәсендә мин Миләүшә Ризванова сезгә гөл чәчәкләр турында сөйләрмен. Розаның бик күп төре төньяк ярымшарының уртача һәм субтропик өлкәләрендә үсә. Кыргый розаларны гөлҗимеш дип атыйлар. Гөлҗимешнең төрләрен паркларда, бакчаларда, декоратив бакчаларда үстерәләр. Роза гөленең күп гасырлы тарихы бар. Бакча розалары берничә кыргый төрдән барлыкка килгән. Галла розасы, Намаз розасы, йөз яфраклы роза, шулай ук Азия розалары. Алардан шәй исен хәтерләткән шәй розалары барлыкка килгән. Элекке сортларның кимчелеге чәчәкләрнең тишинлеге. 17-19 гасырда селекционерлар розаның ремонтатлы сортларын үрчетә башлыйлар. Бүгенге көндә гөл чәчәкнең 25 меңнән артык сорты билгеләнә. Гөл чәчәкне роза дип йөртү борынгы римлылардан калган. Безнең көннәргә кадәр үк гөл чәчәкне чәчәкләр патшасы дип йөрткәннәр. Шундый мактаулы исемне халык аңа ни өчен биргән икән? Ул тропик якларга хас булган үсемлек. Моннан 4000 еллар элек аны Вавилонда, Иранда күпләп үстергәннәр. Элек Иран дәүләтенең исеме Гөлстан, гөлләр иле булган. Аннан соң гөл чәчәк башка илләргә дә тарала башлаган. Нинди генә халык һәм ил булмасын, һәр кайсында да гөл чәчәк халкының иң яраткан чәчәге булып торган. Шушы елларга хәтле әлеге үсемлек бер вакытта да үзенең әһәмиятен югалтмаган. Борынгы Римда ул иң данлы чәчәк булып исәпләнгән. Бер нинди бәйрәм дә, тантаналы вакыйга да анда хуш исле чәчәктән башка уздырылмаган. Исле майлар җитештерүдә дә гөл чәчәк беренче урынны алып тора. Гөл чәчәк хәзер декоратив үсемлек һәм хуш исле май, роза май чыгару максаты белән үстерелә. Безнең илдә исле май җитештерү өчен берничә совхоз гөл чәчәк үстерү белән шөгыльләнә. Белгечләр 1 килограмм роза мае табу өчен 1000 килограмм чамасы таш яфраклары кирәк дип әйтәләр. Галимнәр 1 литр хуш исле май ясау өчен 1 тамчы роза мае җитә диләр. Чыннан да, безнең көннәрдә дә роза мае бик кыйммәт. Сез ничектер? Ә мин роза гөленең бакчада чәчәк атып утырган мәлен яратам. Һәм әлбәттә бүләк иткәннәрендә. Шундый хуш исле нотада мин сезнең белән хушлашам. Чәчәк атып яшәгез. Казан Кирмәненең Татар халкы һәм Татарстан Республикасы дәүләтчелеге тарихы музеенда рәссам Әнвәр Сәйфетдиновның күргәзмәсе ачыла. Күргәзмә Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында оештырыла. Шулай ук авторның 60 яшьлек юбилеена багышлана. Милләттәшләребезнең тормышында булган башка вакыйгалар турында хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина сөйләр. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Үзбәкстанда яшьләрдә өлкән буынга, үз тарихына хөрмәт тәрбияләүгә зур игътибар бирелә. Шушы көннәрдә башкала мәктәпләренең берсендә 1-нче сыйныф укучылары авиация майоры милләттәшебез Мансур абый Урмеев белән очрашты. Шунда билгеләп үтәргә кирәк, Мансур Юсуп улы Ташкент шәһәренең татар үзәге әгъзасы, моңлы тавыш иясе дә. Җылы очрашуда хәбәрчебез Сәрвиназ Кәримова да булып кайтты. Шара Ташкент шәһәренең 91-нче урта мәктәбендә узды. Очрашу башында Мансур абый укучыларга үзенең тормыш юлы, балачагы, хезмәт еллары һәм хәзерге тормышы турында сөйләде. Балалар үз чиратында ветеранны үзләре башкарган сугыш еллары җырлары белән сөендерделәр.
Цель этих мероприятий в том, чтобы дети, ребята знали. Бу чараның максаты балаларга тарихыбызны өйрәтү. Алар тыныч күкнең нинди бәя белән алынганын, үзебезнең геройларыбызны белергә тиеш. Очрашуыбыз бик күңелле үтте. Мансур ага балаларга сугыш җырларын җырлады. Балалар да рәхәтләнеп кушылдылар. Ветеран үзе дә буш кул белән килмәгән. Балалар өчен ул истәлекле бүләкләр, җырлар һәм хәтта бию дә әзерләгән иде. Укучылар мәктәп директоры белән бергә безнең каһарманыбызга истәлекле бүләкләр һәм чәчәкләр тапшырып, мәктәп территориясендә урнаштырылган мемориалга юл тоттылар. Ул заманында бу мәктәптә укыган һәм соңыннан сугышта һәлак булган солдатлар истәлеге итеп куелган иде. Во время войны наши ученики 10 класса были отправлены на фронт. Сугыш елларында мәктәбебездән 10-нчы сыйныф укучылары фронтка җибәрелгән. Мәктәп сугыш елларында госпиталь булып хезмәт иткән, чөнки янәшәдә генә вокзал урнашкан була. Яраланган солдатларны бирегә алып килгәннәр, ни кызганыч, укучыларыбыз сугыштан кайтмаган. 1970 елда мәктәп җитәкчелеге белән сугышта һәлак булган укучыларның гаиләсе, туганнары үтенече белән биредә мемориал куела. Сугышка киткән укучылар арасында малайлар да, кызлар да була. Барлыгы 43 кеше. Бу мемориал аларның истәлегенә салына. Бик яхшы каршы алдылар. Үземнең тормышымны бераз сөйләдем. Кая булдым, ничек булдым, кая укыдым, кая бардым, ник бардым. Вот. Бик миңа ошады, тәртипләре, тыңнадылар, яхшылар, сорадылар, кая, ничек. Бу очрашулар кирәк. Мин сугышта булмасам да все-таки Кубада булдым, Карибский кризиста, Афганистанда булдым. Вот. Бу очрашуны кирәк. Кем анда булган, сөйләшергә, ник бардык, нигә бардык, ничек килдек. Бу җылы очрашу ахырында балалар каһарманыбыз белән берлектә истәлекле фото сүрәткә төштеләр. Оренбур татар яшьләренең актив әгъзасы, оста кондитер, биюче, милли рухта тәрбияләнгән, үз телен яхшы белүче татар егете, ул үз кондитер мәктәбен ачкан Илфат Батыршин. Хәләл тортлар пешерүче, татар ансамбльдә йөрүче милләттәшебез турында безнең Оренбургтагы хәбәрчебез Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Мин инде кондитер булып 7 ел уже эшлим. Рестораннарда эшләдем, пекарняда, кондитерскийда эшләдем. Менә инде 3 ел буе мин рестораннан киттем дә шеф-кондитер булып эшләгәчтен үземә эшләргә уйладым. Самозанятый булып эшләдем. Илфат Батыршинны бигрәк тә кондитер сәнгате кызыксындыра. Оста 5-нче разрядлы шеф-кондитер. Үз эшен ачу өчен егет бүлмә таба, аны ремонтлый, дизайн эшендә үзе башкара. Шулай итеп күптәнге хыялланган кондитер мәктәбен ача. Бір-ике пробный дәресләр үткәрдем, кешеләргә ошый, довольныйлар. Инде аннары да ошар дип уйлыйм, килерләр дип уйлыйм, чөнки тырыштым алар өчен кешеләрне өйрәтергә, кондитер профессиясын, дәрәҗәсен безнең регионда күтәрергә. Зур профессионал гына түгел, чын күңеленнән милләт җанлы, татар рухлы, иманлы, инсафлы, шәфкатьле егет. Һәм шулай ук эчке байлыгы белән дә, күп сәләтләре белән дә Оренбург татар җәмгыяте үткәргән барлык чараларда актив катнашып, безне шулай сөендереп килә. Без моңа әлбәттә бик шатланабыз. Илфат Оренбургның Тургай халык ансамбле коллективының биючесе. Барлык эшләрен дә камил башкарырга омтылган егетнең төрле кызыксынулары үз халкының гырыф-гадәтләре берләштерә генә. Biz аның бүген шатлыгын уртаклашырга дип килдек һәм үзебез дә инде мастер-класска катнаштык. Зур рәхмәт әйтәбез Илфатка, уңышлар телибез. Үз һөнәренең остасы булып китсен һәм аның белән горурланабыз. Илфаттан ишетеп калдым, ул татар милли ашларына багышланган мастер-классларда үткәрәчәк икән. Без аны шатланып каршы алдык һәм инде аңа татар милли ашлары дигән китапны аңа ярдәмче бүләк итәргә булдык. Илфат Батыршин Заклама университетта диплом яклап, югары белемле технолог булачак. Алда татар халык ашларын тәкъдим итү дәресләре. Илфат, спасибо! Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Sağlarmısınız hürmetlilerimiz, doğan tumaşa, kurşı falan hem uyuz gailelerin kadirlep yaşavşı milletteşlerimiz. Şundan da tuğanlardan soň en yakın kişiler bulup direk kurşilerini otarga kirektir. Bigirek de oğul jirliginde turmuşunu kurşilerden başka köz aldığına da getirip bulmay. Birge kütü kuup, kişilerin birge qarşılaw, hal-ahval bilişip, yerdemleşip, gümür kişiru. Uzi bir rahat hem baxit. Qoyadır Irak səfərgə, жәйгі yollarga kitkende de yurtımızga көз qulaq bulup turuşular, elbette kurşilerimiz. Kurşi kayıp mine bir küngüne kiteyik sıyırımlığına sağ olmazsın miken. Yuqqağına kurşi haqı, təngri haqı demegen burungular. Kurşilerimiz bilen de dost tatu yaşayık. İyisen misiniz qadırlı tamaşaşılarımız? Selam kurşi. Bir sahnede 80'den artık katnaşuşı, dini ruhtagı шығышlar, ihlas tamaşaşı. Ruhi Мұң festivalinin gala konsertinden bizim reportaj. Көңіл түшінгілігінен нешік құтылырға психолог кеңешлерін тыңларбыз. 2023 yıl Tatarstanda milli medeniyetler hem gırıf-гадәтләр yılı dip iğlan itildi. Medeniyet ülkesi maddi kıymetler bilen beyələnmey. Ol көңіл кушуы, сәләт, матурлык ülkesi. Үзебезнең йолаларыбызны, гырыф-гадәт бәйрәмнәребезне өйрәнү зур әһәмияткә ия. Күңел куша икән, кичекмәстән театр музейларга барыгыз. Мәдәни ярдәмче сәхифәсен алып баручы Идел Кыямов та нәкъ шундый фикердә. Исәнмесез, мәдәният сөюче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны башлыйбыз. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейы биналарында музейлар көне һәм төне акцияләре узачак. Музейның барлык бүлекләренә, төп бинага, заманча сәнгать галереясына, Хәзинә милли сәнгать галереясына түләүсез керергә мөмкин. Музейлар төнендә музейга килүчеләрне кызыклы һәм мавыктыргыч программа көтә. Музей күргәзмәләрендәге сәнгать әсәрләренә бәйле серләрне экскурсияләр, концертлар һәм лекцияләр ачачак. Алабуга Дәүләт музей тыюлыгы музейлар төне бөтен Россия акциясына кушыла. Чарак саларында 10 интерактив театральләштерелгән программа тәкъдим ителәчәк. Кунакларны Иван Шишкин музей йортында, Шәһәр тарихы музейында, Владимир Бехтерев исемендәге Өяз медицинасы музейында, Надежда Дурова музей утарында, Көмеш гасыр китапханәсендә, Заманча этно-сәнгать музейында, күргәзмәләр залында, Хәтер музейында һәм сирәк коллекцияләр галереясында көтеп калалар. Теләге булган һәркем декоратив кулланма сәнгать музей ustaxanəsində uzuşu ustaлык дәресендә катнаша ала. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан Дәүләт консерваториясенең урта махсус музыка мәктәбе ел сайын үткәрелә торган традицион концерт оештыра. Анда мәктәп солистлары, халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреатлары һәм хәйрия фондлары стипендиатлары катнаша. Волга-Волга вокаль-инструменталь ансамбле һәм Ля Примавера Казан камера оркестры Идел елгасы көне уңайыннан концерт оештыра. Программага Казан төркеменең оркестр яңгырашындагы танылган җырлары керде. Аларның күбесе «На одной волне» дип аталган альбомга да кергән. Казан филармониясе артистлары Аладдин Love Is балалар спектакленә чакыра. Гади егет урам җырчысы Багдад принцессасына өйләнә аламы? Бу хакта Аладдин Love Is спектаклендә белербез. Бүгінгі менә шулар, исән-амин булыгыз. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәнлектән килә. Шулай рекламага тукталыйк. Ул да бит сихәт бирә. Кешенең катлаулы тормыш хәлләренә булган реакциясе депрессия дип атала. Киләчәк өчен курку, алда торган эшләрне хәл итә алмам дип борчылулар да депрессиягә илтә. Әмма сау сәламәт кешегә хәсрәтләнеп утыру урынлы микән? Нәрсәдән ләззәт аласыз, шуны эшләгез, хәзер үк рәхәтләнеп эшләп торган, кәйфне күтәрә торган шөгыльләрегезнең исемлеген язып куегыз да, кичекмәстән хыялларыгызны чынга ашырырга тырышыгыз. Депрессиягә бирелеп, уйнап кына сөйләшеп караганым шундук йөрәк тота башлады. Депрессиягә бирешә күрмәгез. Берәүләрнең уенда мине буенда елдан артык эштән ашый. Үткән, киләчәк, бүгенге 40 сәгать тышта йөреп керү депрессиядан коткара дигән фикерләр бар. Йокысыз 40 сәгать барсын да коткара алырмы? Кеше төрле ысуллар кулланып карый, яки аны үзенең булдыксыз, аның берни дә килеп чыкмый, бу тормышта буш кук дигән фикер чиккә җиткерергә мөмкин. Мөгаен һәркемгә дә үз гомерендә бер тапкыр булса да бу фикер килгәндер. Кемдер аны тиз генә үткәреп җибәрә, алга таба яшәвен дәвам итә.
Кемдер айлар буе уйлап үзенең кимчелекләрен зурайтып күрә башлый. Ауруга әйләнә. Кешене бер нәрсә белән дә кәефен күтәреп булмый. Физиологик яктан караганда андый кешеләрнең аппетитлары уйный башлый. Мәсәлән, кайсы бер кешеләр ашамый башлый, аппетит бетә, ябыгалар. Кайсы бер категория кешеләр киресенчә артык күп ашый башлыйлар һәм симерәләр. Шулай ук депрессия белән җәфаланган кешеләрнең йокылары начарая. Тәнге йокы кача. Көндез киресенчә йокы булмаганлыктан кеше һәр вакыт ятып аласы килә башлый, хәле юк. Аннан соң менә практикада шундый случайлар булгалый. Кешедән сорыйсың, сөйләшә башлыйсың да, миндә депрессия юк дип әйтәләр. Минем йокым шундый әйбәт, аппетитым шундый әйбәт, мин күп ашыйм, башны мендәргә куюга йокыга китәм дип әйтәләр. Тик менә монда шундый бер кызык момент. Бу кешеләрнең йокыга күчә торган фазалары юкка китә, юкка чыга. Мендәргә башны куюга кеше йокыга китә, тик иртәнге 3-4 уяна. Менә бу инде бессонницаның симптомнары, раннее пробуждение дип атала, депрессияда шул основные звоночки. Депрессияны билгеләр өчен бик җиңел тест бар. Беренчесе, ул кешенең ашыйсы килми. Аппетит уйный башлый дип әйттем инде мин. Кеше ябыга, яисә киресенчә күп ашый башлый. Икенчесе, гел һәр вакыт йокыга тарта, кешенең хәле юк. Көн саен елыйсы килеп тора. Дөньяның яме бетә. Менә кеше дөньяны сыры төсләрдә генә күрә башлый. Аннан соң, дүртенчесе, ул үзеңне шундый бәхетсез, булдыксыз пешмәгән кеше итеп тоясың. Һәм элек шатландырган әйберләр дә инде хәзер сөендерми башлый. Менә шушы 5 пункт булса, әгәр дә булар 2 атнадан артык кабатлана икән, димәк сездә депрессия булырга мөмкин. Шуңа күрә озакламый психологка, психиатрга яки неврологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Депрессия бер кемне дә жәлләми торган авыру. Кемдер бер атна эчендә, кемдер еллар буе хастаханәдә ятып чыга. Әйе, табибларның ярдәме һәм психолог ярдәме биредә кешене бу халәттән чыгарга ярдәм итәргә мөмкин. Бездә бит психолог белән психиатрны аермыйлар. Мин псих түгел, психологка миңа нәрсәгә барырга дип әйтәләр. Кеше белми. Психолог чем занимается, психиатр чем занимается и психотерапевт. Менә шуңа күрә, аермаганга күрә информация юк кешеләрдә. Поэтому куркалар. Бу белмәүсезлек инде. Редко кайчан 60-50 яшьтәге кеше әйтә: "Менә шундый әйбәт яши, минем шундый второй дыхание ачылды, мин нәрсәләр ачып җибәрдем, саттам, ясыйм, эшлим" дип әйтүчеләр бар, но алар бик аз. Вот на самом деле шулай булырга тиеш. Аннан соң әйтергә нәтиҗәле күп кеше пенсиягә чыкканнан соң да шундый үзләренә цель куялар. Все, мин үземнекен яшәдем, бетте, эш бетте икән, все, миңа скучно, отпуск, отдых. Күп кешенең шундый установка, отпуск, ял итү авыру белән ассоциируется. Шуңа күрә алар опять-таки менә шу авыруга кирип китеп, күбесе шуннан чыга алмый чакта калалар. Вот. Анда как раз шундый менә список бар, как жить, как не уйти в эмоциональный негативный настрой. Именно иметь хобби, увлечение. Менә шушы хоббилар, әгәр синең творчествоң, илһамың булса, бу булыша по жизни, именно это вытаскивает. Депрессияны үтеп җиңгән кеше дөньяга да, кешеләргә дә бүтәнчә карый. Кеше тормышы өмет һәм өмет өзелү, җиңелү һәм җиңүләрдән, бәхет һәм бәхетсездән тора. Һәр нәрсәдә дә баланс табып кабул итә белергә кирәк. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Азалия Прокофьева. Рух ул кешенең күңелен, йөрәген, бар булмышын шылгап алган тойгы. Рухи моң бәйге фестиваленең җиңүчеләре билгеле. Тулырак киләсе видео язмада. Юкка гына рухыбыз нык бай булсын дип теләмибез шул. Бер сәхнәдә 80-нән артык катнашучы, дини рухтагы чыгышлар, ихлас тамашачы. Казанда Рухи моң фестиваленең гала концерты булып узды. Әлеге бәйге быел 4-нче тапкыр үткәрелә.
Быелгы безнең конкурс инде ул номинациялар буенча да киңәйде һәм шул вакытта катнашуларындагы географиясе шулкадәр күп зурайды дип әйтәсе килә. Без инде көткән идек Азан буенча без инде 3нче ел, 4нче ел эшләгәч Азаннар күп килер дип. Әмма безне иң шак каттырган менә шу дини җыр номинациясе һәм мөнәҗәтләр булды. Чөнки чагыштырмача башкалары белән алар икеләтә эшләтә күп килделәр. Бәйгедә дини җыр, мөнәҗәт, милли мәкам белән азан әйтү һәм вәгазь сөйләү номинацияләре тәкъдим ителде. Һәр номинациядә әлбәттә үзенең критерийлары бар. Әйтик, әгәр дә ул дини җыр номинациясе икән, монда беренче урынга куела эчтәлек. Сер түгел, хәзерге җырларда эчтәлек икенче бәлки әле өченче пландадыр, беренче урынга хәзерге җырларда куела аранжировка мәсьәләсе. Безнең конкурс буенча беренче урында әлбәттә эчтәлек һәм эчтәлек аша нәрсә әйтелә. Шушы эчтәлек белән кешенең күңеленә йогынты ясап, аңа матур бер фикер бирү, аңа матур бер тәрбия чарасы буларак тәэсир итү турында сүз бара. Әгәр дә ул азан икән, төп критерий әлбәттә азанның моңлы булуында һәм татар аһәңе белән сугарылган булуында. Чөнки без инде хәзер күнектек гарәп мәкамнәренә, төрек мәкамнәренә, шулар белән бергәлектә без үзебезнең милли мәкамны онытып барабыз. Бу үзебезнең тамырыбыз, үзебезнең асылыбыз. Концертта төрле буын вәкилләре катнашты. Һәрбер чыгыш эчтәлекле, милли аһәңле, тамашачы өчен рухи азык иде. Мин дини җыр һәм азан номинацияларында катнаштым. Азанны мин абыем белән өйрәндем, ул миңа мәкамнәрне өйрәтте. Кичкенәдән әбиемнең намаз укыганына карап, дини мөнәҗәтләр башкарып үстем. Мөнәҗәтләр башкаруга мәхәббәт минем кичкенәдән килде дип әйтим инде. Бик яратып башкарам. Күңелдәге иман йөресен, иман артканнан артсын, шундый дини концертлар күбрәк булсын иде. Менә бик шатбыз. Фестивальдә катнашучылар өчен дини рухтагы чыгышлар ясау яңалык түгел. Мәсәлән, Россиянең атказанган артисты Наиля Фатыхова җитәкләгән ансамбль күп еллар дәвамында әлеге юнәлештә иҗат итә. Biz iki номинацияга катнаштык. Мөнәҗәтләр тагын дини җыры. Ул ел сайын без ясабыз 2-3 җыр. Яңалардан да җибәрдек. Менә ш концертка катнаштык. Инде сайладылар безнең җырыбызны Ураза бәйрәм. Ул Ураза бәйрәмгә багышланган. Насифа Каримовна сүзләренә көйләрен мин үзем язам. Бу чарага без җентекләп әзерләндек. Шәхсән үзем, чөнки бу бик зур җаваплылык. Бу концертта барып тик тавыш барыгыз да беләсез инде. Шуңа күрә әлбәттә инде күңелдән, йөрәктән чыккан җырларны тамашачыга җиткерәсе килә. Максатыбыз әби-бабаларыбызның мирасын балаларга да җиткерү ди оештыручылар. Яшьләрнең әлеге юнәлешкә тартылуы бәйгенең дәвамлы буласына ышаныч уята. Иртән эшкә килсәм, вакытыда миңа дип 101 роза чәчкәсе калдырганнар. Ай, сиңама. Кемнән икәнен белмим. Иреңә юкмы? Әлбәттә бик сөендем, чөнки һәр хатын-кыз чәчәкләр ярата. Көнләшәсеңме? Әлбәттә. Юк, сөенәм. Роза гөлен халыкта мәхәббәтнең гөле диләр. Нәфислектән үрелгән һәр чәчкәсе аның назлы, тик шәнешкеле, сөйле сагышларга аның угы дәва булсын. Бүген кызык дөнья сәхифәсендә хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова матурлык һәм сөю гөле булган роза чәчәге турында сөйләр. Роза чәчәге борынгы заманнардан ук чәчәкләр патшасы булып саналган. Аны Алла бүләгенә тиңләгәннәр. Ул бүгенге көндә дә үз кыйммәтен югалтмый. Гөл чәчәкләрне тәҗрибәле бакчачылар гына үстерә ала дип уйларга кирәкми. Әлбәттә, бу гөл көйсез, әмма аңа теләгән һәркем якынаю юлын таба ала. Хуш исле язлар белән сезне, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген кызык дөнья сәхифәсендә мин Миләүшә Ризванова сезгә гөл чәчәкләр турында сөйләрмен. Розаның бик күп төре төньяк ярымшарының уртача һәм субтропик өлкәләрендә үсә. Кыргый розаларны гөлҗимеш дип атыйлар. Гөлҗимешнең төрләрен паркларда, бакчаларда, декоратив бакчаларда үстерәләр. Роза гөленең күп гасырлы тарихы бар. Бакча розалары берничә кыргый төрдән барлыкка килгән. Галла розасы, Намаз розасы, йөз яфраклы роза, шулай ук Азия розалары. Алардан шәй исен хәтерләткән шәй розалары барлыкка килгән. Элекке сортларның кимчелеге чәчәкләрнең тишинлеге. 17-19 гасырда селекционерлар розаның ремонт
татлы сортларын үрчетә башлыйлар. Бүгенге көндә гөлчәчәкнең 25 меңнән артык сорты билгеләнә. Гөлчәчәкне роза дип йөртү борынгы римлылардан калган. Безнең көннәргә кадәр үк гөлчәчәкне чәчәкләр патшасы дип йөрткәннәр. Шундый мактаулы исемне халык аңа ни өчен биргән икән? Ул тропик якларга хас булган үсемлек. Моннан 4000 еллар элек аны Вавилонда, Иранда күпләп үстергәннәр. Элек Иран дәүләтенең исеме Гөлстан, гөлләр иле булган. Аннан соң гөлчәчәк башка илләргә дә тарала башлаган. Нинди генә халык һәм ил булмасын, һәр кайсында да гөлчәчәк халкының иң яраткан чәчәге булып торган. Шушы елларга хәтле әлеге үсемлек бер вакытта да үзенең әһәмиятен югалтмаган. Белгечләр 1 килограмм роза мае табу өчен 1000 килограмм чамасы таш яфраклары кирәк дип әйтәләр. Галимнәр 1 литр хуш исле май ясау өчен 1 тамчы роза мае җитә диләр. Чыннан да, безнең көннәрдә дә роза мае бик кыйммәт. Сез ничектер? Ә мин роза гөленең бакчада чәчәк атып утырган мәлен яратам. Һәм әлбәттә бүләк иткәннәрендә. Шундый хуш исле нотада мин сезнең белән хушлашам. Чәчәк атып яшәгез. Кунакханага рәхмәт итегез. Кунакханада без сәнгать, кино сәнгать турында сөйләшербез. Бездә кунактар Руслан Хайруллин, ягъни Бай Хайруллин, алар мир рәхмәт белән уникаль кино проект тәкъдим итеп, инде киләсе елда яки инде шушы елда кино төшереп, аны безгә, ягъни тамашачыларга күрсәтергә әзерләр. Нинди кино турында икәнен үзе сөйләр. Бай, менә Бай. Руслан, сәлам. Нинди проект ул һәм менә шушы Башир Рәмиев исемендәге IT паркта сез тәкъдим иткән әлеге шара, әлеге проектын, кино проектын нәрсәсе белән җәлеп итте һәм ничек аңа яшел ут бирделәр? Менә безнең киноларса Казан җые турында һәм Казан күн мозаикасы турында. Шулай бу безнең Арча милли фабрикасы турында, кино милли фабрикасы турында булачак. Иң элек инде идея ничек барлыкка килгән әйтеп китим. Мин Биләр мирас Биләр турында кино төшергәч, документаль алга таба эзләндем мин нәрсә турында төшереп була икән дип. Кирип киттем, музейлар буенча китаплар укып бирдем инде. Идея юк та юк. Үтте ярты ел. Көннәрдән бер көнне Арчага кайттым кунакка. Музейга кирдем дә, булар миңа Казан җые турында сөйләр, күн мозаикасы турында әйтәм. Менә бит шәп тема. Моны күтәрә кирәк, сөйләрә кирәк. Һәм дә бу безнең быелгы ел темасына туры килде. Күн бу ел бит инде милли мәдәниятне һәм гадәтләрен саклау елы. Бу димәк җый булгач инде күн мозаикасы булгач бу күбрәк безнең читекләребезгә кагыла торган тарихмыни? Читекләр, аяк киемнәребез турында инде. Бу бит инде документаль фильм булачак. Бу безнең документаль фильм һәм нәфис элементлар белән булачак. Димәк, артистлар да катнашачак. Профессиональ артистлар, аның катнашучыларга читектәгеләр ди. Ничек сайлап аласыз, кастинг үткәрәчәксезме? Безнең планда кастинг уздырырга шул көннәрдә инде Алла бирсә. Камал театрыннан башларсыз дип өметләнәбез инде. Иҗат составы турында сөйләгез әле, ничек берләштегез? Менә Мира рәхмәт, тагын сез үзегез генә тормышка ашырмадыгыз бит инде бу идеяны. Безнең команда, мин үзем режиссер буларак чыгам. Мира белән без таныштык. Аның ул да үзе килеп кирде аерым. Без шул Арчага кайткач кунакка таныштык бербез. Ул нинди юнәлешне башкара? Безнең продюсер буларак, шул кастингны ул да үткәрәчәк инде, шуңа күрә Мира белән элемтә булса әйбәтрәк. Кемнәр теләк белдерә. Актерлар буенча без театрларга күбрәк юнәлеш басым ясыйбыз инде. Ник дигәндә, чөнки минемчә һәрбер кеше үзе өчен эшләргә тиеш. Актер уйнарга тиеш, артист җырларга тиеш, режиссер куярга яки төшерергә тиеш дип уйлыйбыз без, әйме? Син үзең бу кино белән нәрсәне калкытып, нинди проблеманы ашаргамы, яки ниндидер вакыйгаларга басым ясарга телисеңме? Нәрсә ашарга телисең? Чөнки менә бит ярты ел эзләндем, бер нәрсә дә юк, тема юк. Менә баксаң, тема бар икән дип юлыккансың бит син үзең. Нәрсә җәлеп итте? Темасы, чөнки ул бөтен кешегә таныш, беренче бөтен кеше кичкәнәдән күргәне бар. Мин үзем дә кичен вакытта биюгә йөрдем. Һәм мине гел аякта шул читекләр иде. Кичен вакытта мин уйлыйм, миндә читек булгач аякта бөтен кеше шулай булгандыр дип. Ләкин Казанга килгәч аңладым, бөтен кеше түгел, бөтен кеше читек киеп бирмәгән. Һәм мин сөйлисе килде, читек бит алай киемгә. Мәсәлән, күн мозаикасы ул читекләр генә түгел. Мин бераз бию белән ассоциация шуңа күрә калды инде. Мин моны үзебезнең тарихны белсен өчен халык һәрбер кеше яраткан, шундый мәгълүмат һәм шундый юл дип әйтим инде. Сез үзегездә тарихка таянып эш итәчәксез бит инде. Кайда менә төшерү процессы кайда барачак, ничек булачак ул, күз алыйсызмы? Менә әлеге вакытта без интервьюлар алабыз.
Біздің анда элек шул фабрика эшләгән кешеләр турында тарихчылар, китап язган авторлардан алар белән уртаклашып белем алабыз инде. Сен беләсең, тарихта безнең күрше күләннәр әле шабата киеп жүргәндә, безнең болгарларда, татарларда ничектер булган. Бу бик борынгы кием һәм бик борынгы юнәлеш. Демәк, син тарихи яктан әзер, максат куелган, сезгә яшеллек бирелгән, төшереп, инде җитештереп, безгә тамашачыларга гына күрсәтәсез калды. Алла берсә, Biz de sizge уңышлар теләп калабыз. Кем белә әле менә шушы якын арада, күпме арада төшереп бетергә җинәс? Җәйгә ахырына төшереп бетергә, көз монтаж. Менә бит күз монтаж димәк. Без көз көне уңыш җыеп, әлеге фильм турында яңадан сөйләшербез, бәлки аның үзекләрендә күрсәтеп, безнең ТНВ каналында да күрү мөмкинлеге булыр дип өметләнеп калабыз. Артистлар составы да бер көчле булсын. Алла берсә. Уңышлар теләп калабыз. Аның исеме җырларда җырланган, достаннарда сөйләнгән, бәйтләрдә көйләнгән, әкиятләрдә яшәгән. Киләсе видео язма Шәрикның сихри матурлыгын, төсен, мәгърурлыгын саклаган данлы Сәмәрканд каласында төшерелде. Шаһизинда ансамбленең тарихы белән танышыйк. Сәмәрканд шәһәрендә гаҗәеп матур һәм сихри архитектура комплексы бар. Ул Шаһизинда ансамбле. Аңа беренче төрек нәселе караханитлар нигез салса да, төзелеше 10 гасыр буена дәвам итә. Безнең көнгә кадәр сакланып калган комплекста 11 мавзолей бар. Биредә Бөек Амир Тимур Тамерланның нәселе җирләнгән. Иң борынгылары 11-12 гасырга карый. 2001 елда Шаһизинда мавзолейлар ансамбле ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелгән. Биредә шәһәрнең 25 гасырлык тарихы чагылыш тапкан. Фирәзә төсмерләрендә бизәлгән зәңгәр су плитка белән тышланган мавзолейларда чәчәк орнаментлары сурәтләнгән. Ансамбльнең эчке биналары түбән, урта һәм югары төркемнәргә бүленә. Алар бер-берсе белән арка-гөмбәз кишүләре, ягъни чартаклар белән тоташтырылган. Берничә бинаны үз эченә алган Кусам ибн Аббас комплексы ансамбльнең үзәге санала. Кусам ибн Аббас белән бәйле бик кызыклы риваят бар. Ул Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлламның 2 туган абыйсы, беренчеләрдән булып Урта Азиядә исламга өндәүче буларак билгеле. Җирле халыкны ислам белән таныштыру максатыннан 676 елда Сәмәркандка килә һәм намаз вакытында үтерелә. Бер риваят буенча Мәҗүсинең огыннан Кусам ибн Аббас үлә. Икенчесе исә кафирләр күз алдында минбәрдә барлыкка килгән тишеккә кереп югала. Өченчесендә Хызыр Ильяс ярдәмендә Шаабан кыесына төшеп кытыла һәм хәзердә шунда яши дип фаразлана. 11 гасыр уртасында Кусам ибн Аббас изгеләр исемлегенә кертелә. Аның һәлак булган урынында Шаһизинда тере патша исеме алган җирләү комплексы төзелә. Шуннан бирле бу урын Урта Азия мөселманнарының хаш кылу урыны булып тора. Мавзолейлар урамына килгән һәркем Шаһизинданың гаҗәеп гүзәл, мәхәббәт архитектурасыннан тәэсирләнеп кала. Тормыштан ниндидер бер мөһим вакыйга булыр алдыннан күңел тәрәзәгә килеп бәрелгән күбәләк сыман бәргәләнә. Җаныңны кая куярга белмичә йөрисең. Бу сезнең, ягъни кешенең интуициясе. Күңелем сизә, сизенәм, тоям, иртәгә дә бар да әйбәт булачак. Эчке тавыш хәтта акылдан да зирәгрәк булырга мөмкин. Кайчак ул тавыш безгә нәрсә эшләргә кирәклеген төгәл әйтә. Хисләрегезгә каршы килмәгез, интуиция бер кайчан да алдамый. Игътибарлы булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Исән сау булыгыз, Брук.